Hürmetli televizyon hizmetkardары, hevge zor ütinüs menen mürajaat etebid. Oşu günderde kıştın ap-ak saflığında. Bizden toğru dostubuz, hürmetli kurstaşыбыз Aminov Ayrat Hüseyin ulu özünün көркем юбилейін 60 yaşın bildeley. Ayrat Hüseyin ulu Respublikabızın en güzel rayonlarının biri, Gafuri rayonunun Burla olunda. Zeytini müteğullağıdı hem Hüseyin İshak ulu Aminovlardan gaylahında üçüncü bala bulup dünyaga ağaz hala. Belekeyden zirek alsaq malay bulup üte. 1970 yılda Burlu mektebine 1. klasqa okurga gele. Okudala ol hınatmay, yakşı okuy. Türlü olimpiyadalarda, sport yarışlarında la aldыңғылықты бермей tırışmalay. Ihta garmonsıla ol. Zeytini müteğullağıdı hem Hüseyin İshak ulu iki hele okutusular. Balalarına tüplü bilim, көркем тәрбие береләре, барлык балаларыла югары белем алып, матур итеп дәрәҗәле вазифаларды биленләр. Айрат Хусейн улы киселекле булып, апай агайдарына карап, һәр эштең асылын аңлап, тормышка эш һөярлек, тырышлыктың мөһимлеген күңеленә халып үтә. 10 классты тамамлагач 2 ел Совет армиясында хезмәт итә. Угасик хаксылар гаскәрендә хезмәт итергә туры килә. Хәрби бурысын лаеклы үтә. Хезмәт итеп кайткач Башкорт дәүләт университетының физика факультетына укырга инә. Укуда алдыңгы иптәшләренә ярдәмсыл төрле сараларда әүдем катнаша. Яйгы каникул сырында студент төзелеш отрядында ла була. Һәм шунда үзенең тормыш иптәшен гүзәлләрдән дә гүзәл Ларисаны асрата. Күп тә үтмәй 2 яшь йөрәк гөрләтеп туй үткәреп тормыш коралар. Кайда гына эшләһә лә Айрат Хусейн улы һәр эште намыт менән башкарды. Көчле ихтыярлы үз-үзен үтәй. Үз эшен яхшы белгән талапсан белгес итеп күрһәтте. Әле гөндә Өфө калаһында үзенең шәхси эшен асып, тиктеләгән кешегә эш урындары булдырган. Һәр мәсьәләне күз уңынан ыскындырмакка тырышып, халыкка яңанан-яңа сифатлы товарлар, бушлай консультациялар бирә. Өфөлә матур итеп зур шәхси йортта халып инде. Ул булмышы менән табигать балаһы, балык тотырга, сәяхәт итәргә ярата. Буш вакытларында умартасылык менән дә шөгыльләнә. Газел Хүзле Айрат Хусейн улы тууган Бурла авылында укып сыккан мәктәбендә узгарылган төрле сараларда ярдәм куллаһуда. Минифтара Бурла авылында күркәм итеп иман йорты, мәсҗид халдылар. Авыл халкы бик рәхмәтле Минифтар гаиләһенә. Был изге эшләре үзләренә савап булып кайтһын инде. Лариса Борис кызы менән Айрат Хусейн улы алмалай кыз Эвелинаны матур тәрбия биреп үстерделәр. Әлеге вакытта Эвелина Башкорт дәүләт университетында белем ала, буласак психолог. Хөрмәтле курсташыбыз, дустыбыз Айрат Хусейн улы ошо күркәм гомер байрам менән котлап, йөрәк түрдәреннән сыккан иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Иң мөһиме корыстай сәламәтлек, күңел тыныслыгы, һәр аткан таңга һөйнеп, якындарыңдың, тугандарыңдың якты караштарын, йылы мөнәсәбәтләрен тоеп, һөйүкле Ларисаң менән тигезлектә, татулыкта ак бәхеттәргә төрнеп, кадерләп үстергән кызыгыз Эвелинаның уңышларына, шатлыкларына һөйнеп, бәхетле олатай өләсәй булып, озын-озак гомер кичерүегезне теләйбез. Кешеләргә күрһәткән изгелекләрең үзеңә савап булып кайтһын. Төрле бәлә-газалардан аралап торһын. Хызыр Ильяс юлдаш булһын. Эштәрең һәр вакыт уң булһын. Туган көнең котлы булһын. Матур булһын гомерең. Сәламәтлек, бәхет менән үтеп торһын һәр гөнең. Илдар тыныс, гаиләң имен, һаулыгың мулдан булһын. Тормышыңдың һәр мизгеле бәхеткә тулып торһын. Иң изге теләктәр менән Рәсүл һәм Рәзилә Гылмановтар, кызлары Лилия, шулай ук курсташтары Илфат һәм Гадилә Мусиндар, Аслаевтар, Сәмигуллиндар һәм Шәймөхәммәтовтар. Тулы хыялдары, без шатлыкка туймас итәрдә.